Вакыттагыча иң тәмлесе һәм иң кызыгы эфирдан тышмайында. Айрым бер телеграм каналы ясарга мәллә түләүләтеге. Юк, микрофонны гына сундырмаска кирәк. Без өйрәнгән Габдулла Тукай, без кечкенә чакта мәктәптә укыганда диварда, класс диварында, сыйныф диварында шундый матур фото сурәте аның эленеп тора иде. Менә хәзер без сөйләшә башлагач, ул фотоның ничек төшерелгәне һәм ул чыннан да шундый булганмы икәнлегенә бераз гына шик тә туа башлады. Сөйләп үтегез әле бу хакта, Гөлшат Назгытовна. Чыннан да бик күп җирләрдә дип әйтик безнең Татарстаныбызда гына түгел, чит төбәкләрдә дә без дөрестән дә Тукайның шушы түбәтәй пиджак һәм галстуктан төшкән фотосы тора. Тукай шундый булганмы? Дөрестән дә фотоларда менә Тукайның инде үз исәнендә чыгып калган фотоларының 15-кә якын. Безнең музей залларында алар күбесе куелган, ләкин менә шунсы игътибарга чалына, төрле фотоларда Тукай төрлечә төшкән. Чыннан да яшь вакыты бар Тукайның, бераз гына олгая төшкән чоры бар. Һәрберсендә төрле, ләкин бу беләсезме, фотографлардан да бик күп торган бит. Хәзергечә әйтсәк инде, без бит инде телефоннарда монтажлар ясап эшлибез әйме. Элеккеге чорда да бу әйбер булган үзенчә дип әйтик инде. Анда карандаш белән матурлатып ясап бетерә торган булганнар әйме. Һәм менә бу Тукайның түбәтәй кигән фотосына килсәк конкрет, анда Гыйльметдин Шәрәф, Тукайның китапларын безнең инде иң күпләп чыгаручы дип әйтик, ул махсус Тукайга түбәтәй киертә, шунда ук фотографның түбәтәен алып инде өстенә пиджак табалар, галстук, ул аны шулай дип күргән. Чын татар шагыйре буларак, татар егете буларак, шулай булырга тиеш дип. Һәм дөрестән дә безнең менә президентларыбыз бирәк тә Минтимер Шәриф Шәймиев элегрәк килгәндә гел әйтә иде, Тукайның менә шушы фотосы бөтен дөнья буенча таралырга тиеш фотосы дип. Дөрестән дә ул анда бик матур, бик күркәм, авыру кыяфәте күренмәгән дип әйтик, чөнки беләбез инде барыбыз да Тукай нык кына авырый соңгы елларда, ябыга, кичерәя, аннан инде күзендәге, сул күзендәге актап та ничектер матур күренмәгән дип әйтик инде. Миңа калса шул фото торырга тиеш дөрестән дә.